Барс Медиа компаниясында 7 ел эшләдем. Аллага шөкер. Барс Медиа компаниясына рәхмәт кенә дип әйтәсем килә, чөнки ул мине җырчы итте. Әмма дә ләкин менә шушы иркә белән инде без иң беренче елдан ук таныш идек. Без канәгать түгел, нишләп шушы бер кеше безнең җырларыбызны халыкка җиткерергә киртә куя. Шушы бер кеше, без бит аңа тимибез. Без үзебез җырлыйбыз, берсенә дә тимибез. Нишләп ул решает, кемне җырлатырга, кемне гафу итүне, уже тегене тиртыла башлады, вспоминаю. Yok, bu очракта минем тагын бер сорау туа, әйеме? Бу инде Барс Медиа компаниясына да гомумән барыгызга да килеп чыга. Ничек итеп иркә һәм сез бөтенегездә Барс Медиада контракттагы җырчылар, әйеме? Әйе. Ул директор түгел, урынбасар түгел, продюсер түгел, беркем түгел. Ничек итеп ул хәл итә ала мондый зур проблемаларны? Ул әлбәттә үзе генә бу әйберне хәл итми. Әлбәттә ул үзе мондый хәлне итә алмый. Ул хәл итә, ул үзенең сүзен әйтә. Дина Маратовнага, Дина Маратовна тыңлый. Бөтен сүзендә Дина Маратовнаның башы белән эшли иркә. Шул гына, чөнки Дина Маратовнаның каядыр сүзләре бар, сүзләре үтә. Шулай бит? Юк, мин үзе генә эшли алмыйм шул. Ни өчен аңа шулай кирәген мин әйтә алмыйм. Ландыр, сез бит теге матбугат очрашуында әйттегез, Дина Маратовна белән Айгөл Миндаровнаны да чакырып калабыз дип. Чакыру ничегрәк булды? Бөтенләй җавапсыз гына калдылармы? Юк дип әйткән кеше булдымы? Алар фикерен бит без беләмибез, әле дә комментарий бирмәйбез генә диләр. Алар комментарий да бирмиләр, һәм әйтәгә дә чыкмыйлар. Берничек тә. Аларга бик күп кеше чыгып карады. Әлбәттә чакырып калабыз дип әйттем. Куркыр эш юк, бөтен әйткән әйбер бөтенсе хак. Шуңа күрә хәтта полиграфта килде. Безнеке дә шуңа күрә. Азатлык радиосы, без инде бу хисләрне кемне эфирга кертмәгәннәр, кемне концертта җырлатмаганнар, инде Инстаграмда карап күрдек. Вакытны пресс-конференцияда булды. Менә сезнең арагыздан кемдә икътисади яктан зыян күрдеме яисә юкмы? Һәм сез аны прокуратура, полиция, судка бирергә җыенасызмы? Мәсәлән, минем җырлар буенча мин үзем инде түзә алмагач контрактында изеп киттем бит инде бер. Ләкин минем юлымны бөтен телевидениеларда, радиоларда яптылар, хатлар җибәргәннәр. Яптылар. Әлбәттә, мин моны болай гына калдырмыйм. Мин хәзер заявлениелар язам, юристлар белән эшлим. Хат миңа икенче үземнең контрактны сорыйм, чөнки минем кулымда минем контрактым юк. Аларда гына бар, миңа биргәннәре юк, шуңа күрә. Бу юлны ябу нидан гыйбарәт? Нәрсәдән гыйбарәт? Менә шулай мине бетерергә телиләр. Мин Ландыш Небаджановны поддержать итәргә килдем. Мин инде 16 ел Барс Медиа компаниясында 16 ел элек килгән идем. Бер тапкырда контрактта булмадым. Зур рәхмәтләремне әйтәсем килә Барс Медиа компаниясына, бигрәк тә инде Артемьев Радик Иванович. Ул миннән җырчы ясады. Яхшы гына эшләп килдек, берничә еллар буе инде. Менә шушы соңгы 2 елда Казанның бернинди рекламный концертларына да мине тыкмадылар. Сорыйм администраторлардан, куркалар әйтергә әйтәм, ни өчен мин юк, телевидениеда, радиода, бер җирдә дә соңгы 2 елда халык сорый, сез кая югалдыгыз дип. Чөнки рекламный концертларга кертмиләр. Радик Ивановичтан үзеннән сорадым, әйтәм, ни өчен мине концертларга кертмиләр, мин әйтәм. Мин белмим, радио белән Динә роль итә диде миңәргә. Ул Динәне мин бүгенге көнгә кадәр әле бер тапкырда күргәнем юк, кем икәнен белмим. Ишетеп кенә беләм. Менә бер сорау туды шушы әйтәм. Бүгенге көндә татар эстрадасында кемдер әйтә 400 җырчы бар ди, кемдер 800 ди, бер көндә Радик Артемьевтан сораган идем. 1000гә дә туладыр ул дигән фикер әйтте. Менә әзрәк кенә бәлки сирәкләү эшенә җырчыларны сирәкләргә тотынмадылар микән алар? Киметергә теләмиләр микән? Кемнәр? Барс Медиа компаниясе бүгенге көндә. Белмим. Алар нәрсә уйлыйлардыр, аларның уйларын мин берничек тә белмим. Безнең менә шушында җыелган җырчыларны бары тик рәхмәт кенә әйтәсебез килә, чөнки бездән җырчы иттеләр. Без һәрберебез төрле җирдә сольник концертлар белән йөрибез. Без бер-беребезгә инде мишайт итмибез, төрле җирдә йөри. Белмим мин калганнар. Сөйләргә була төрле нәрсәне, әйме?
Дұрыс сөйлеме аландыр. Конференциялар уздырып, интернет жилтарларында или аның жилтарларында ложь бармы деген шекілді. Бізге кроме правды башқа бір нәрсе де керек. Или правда, или ложь. Башқа третьего не дано. Біз аны выясним. Но бұл мероприятие бір плюс-минус 2 сағат уақытны занимать етер. Шуңа күрә сразу күтіп үміт магазинде итог была икән дип, потому что аны анализировать итәргә кирәк була. После того, как обследуемый кеше датчиклардан снимать иткәннән соң да бер никадәр вакыт кирәк булачак. Вас зовут Азалия? Благодарю вас. Вот первую часть мы с вами прошли. Как самочувствие? Хорошо. Прежде чем приступить к нашим следующим вопросам, я попрошу вас не подслушивать нас, потому что конфиденциальная часть сейчас пойдет. Пожалуйста, ладно?